класс. Мен мектепте оқырға бик көңіллі. Ең яратқан фәнім рус тілі мен математика. Келешекте экзаменда физика фәнінде бермекші боламын. Аннары строительный университетқа кіріге қиялланам. Быйыл біздің мектепке 100 ел. Шул кадәр туры килгән, минем үземнең стажым, иремнең һәм кызымның стажыбызны кушабыз икән, педагог стаж безнең 100 ел быел. Менә икесе шул кадәр туры килгәннәр. Бу инде очраклы хәл түгелдер дип уйлыйм инде мин. Мин үзем дә шушы мәктәптә укыдым. Ирем дә шушы мәктәптә укыды, өч кызым укыды бу мәктәптә. Безнең бу туган уябыз, икенче йортыбыз. Мәктәпне мин бик яратам. Үземнең туган мәктәбемне. Һәм аның белән горурланам. Мен үзем дә шушы шәли мәктәбен тәмамладым. Хәзерге вакытта мәктәптә 3 балам укый. Мәктәбебезне балалар бик яраталар. Укытучыларыбыз да бик әйбәт, бик яратып укыйлар. Мәктәпкә балалар бик яратып баралар. Ашханәдә дә безнең бик әйбәт. Балаларны 2 тапкыр тукландыралар. Балалар бик рәхәтләнеп мәктәпкә барып, анда бик тирән белем алалар. Укытучыларыбыз бик тирән белемле. Һәрбер балага аерым якын килеп, һәрберсенә аңлатып, шулай итеп белем бирәләр. Biz энкоталар һәрберебез булдыра алганча мәктәпкә булышырга тырышабыз. Шушы шәли мәктәбен мин үзем дә бик әйбәт итеп тәмамладым, көмеш медальгә. Һәм шушы укытучыларыма барысына да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Хәзер вакытта балаларым да шулай яхшы итеп укырга тырышалар, безнең кебек булырга тырышалар. Мен спорт белән күптәннән шөгыльләнә башладым. Спорт ярышын бик яратам. Безнең мәктәп спортта бик актив катнаша. Безнең гаиләбез, укытучылар гаиләсе, әти-әниләр дә безнең шушы мәктәптә эшләп киткәннәр. Бөтен гаиләбез белән җыйсак, безнең эш дәвре 150 елларга җыела торгандыр. Атнасына 2 тапкыр түгәрәкләр үтә. Балалар бик кызыксынып безнең технический творчество түгәрәгенә йөриләр. Без төрле әйберләр эшләргә өйрәнәбез, олимпиадаларда катнашабыз. 2 ел инде менә төрле конкурсларга катнашып, олимпиадаларда катнашып урыннар алабыз, призлы урыннар алабыз. Балалар бик яратып йөриләр. Biz инде аларны җыйдык күбесен, һәм җыйдык та шушы менә кечкенә генә альбомга теркәп бардык.
Менә бу хатлар фронттан килгәннәр. Папирус кагазларына кайберләре язылганнар. Карагыз әле гарәпчә язылганнар булар. Без аны рус теленә һәм татар теленә тәрҗемә иттек бу хатларны.